Республиканың Ахмадзяки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһында әдәбиятты өйрәнү, текстология, әдәби тәнкыйть дип аталган түңәрәк өстәл оештырылды. Һаумыһыгыз эфирда интервью студиялы Гөлсемә Эштанова. Һәм безнең программабызның кунагы Ахмадзяки Вәлиди исемендәге Милли китапхананың кулъязмалар һәм һирәк китаптар бүлеге итәкчесе Флүр Сибәгатов. Һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Флүр Шәйфуллович, түңәрәк өстәл ул зур гына сара булган, онда республиканың гына түгел, күрше төбәктәрдән дә, Дагыстан республикаһының да кунаклар катнашкан. Ниндәйрәк максат менән оештырылгайны? Бұл түңәрәк өстәлдең төп максаты мына текстология, әдәбият гыйлеме, һәм тюркология күп мәсьәләләр турында һөйләшүдә алып бару. Ни өсөн ошо мәсьәләләр күтәрелде? Мына Ахмадзяки Вәлиди исемендәге Республика Милли китапханаһында гыйльми эшләр яхшы гына куелган, әйтергә кирәк, Мәскәү дәүләт университетының Азияны һәм Африканы өйрәнү институты ИСА МГУ бездә 2 тапкыр тюркология үҙәктәренең береһе дип аталган. Тарих һәм әдәбият институты менән берлектә. Мына 2 дәүләт учреждениеһы, ягъни бездә мына фәнне өйрәнү яхшы гына куелган. Ягъни был Россия кимәлендә төркиячелек үҙәге дип аталды, димәк, Башкортостан. Россиянең мына башка фәнни үҙәкләре менән бердән ошо тарих әдәбият институты һәм Ахмадзяки Вәлиди исемендәге Республика Милли китапханаһы тюркологик үҙәкләренең береһе дип билдәләнде. Был ниндәй нигеҙгә таяна, бына ошо төркиячелек? Бында мына безнең алып барылган эштәр. Был эштә республика кимәлендә алып барыла һәм шулай ук мына республиканың ситтәле безнең коллектив галимдар еш кына Мәскәүдә, Санкт-Петербургта һәм Россиянең башка калаларында үткән конференцияларда сыгыш яһайлар, мәкаләләре басылып тора һәм шулай ук коллектив монографияларда Мәскәүдә коллектив монографиялары катнашуы бар. Һәм моны шуларны исәпкә алып, ошондай баһа бирелде инде. Бында монографияларда басып чыгару өчен әлбәттә гыйльми эш мөһим булып тора һәм ул нинди дә булса сыганактарга таяна. Ул сыганактар тап һез итәкләгән бүлектә. Основта безнең кулъязмалар һәм һирәк басмалар бүлеге ул республикаларга иң бай, борынгы һәм урта буат һәм 20 буат башына караган әдәби мирасты туплаган сыганактарның береһе. Һәм бында без республикала мына тарихи Башкортстан сыккан, шулай ук Россия империяһында, Советтар Союзында сыккан һәм илдән көнбайыш һәм көнсыгыш тарафтарында басылып сыккан китаптар һәм басма газеттар төтәек инде матбугат басмалары хаклана. Һәм шуңа күрә уларны өйрәнү, гыйльми әйләнешкә индерү безнең төп бурычларыбызның береһе булып тора. Иң борынгы басмалар. Безнең мына иң борынгы басмаларга килгәндә, әгәр дә дөйем алганда, уны 1512 елга карай, уны латин телендә басылып сыккан китап, Париж калаһында басылып сыккан Иосиф Дамаскинның китабы. Безнең регионга караган басмаларга караганда, уны кулъязмалар, улары 16-нчы буатка кайтып кала. Һәм нигездә улар гарәп, фарсы һәм иске төрки телендә язылган. Чөнки моны табигый дә гарәп теле, уны дин теле, фән теле, фарсы теле, уны әдәбият теле, иске төрки теле инде, шулай фәнни әдәбият теле, хезмәттәр язылган, әдәбият сәрләр язылган тел, дөйем әдәби тел булып торган. Фән күзлегеннән караганда бына ошо китаптар һәм һирәк кулъязмалар, улар ни тиклем кыйммәтле һанала? Уларның кыйммәте, мәсәлән, ниндәйдер кимәлдә анда акса менәнме яки нимә менәндер баһалап булмай, уларның рухи кыйммәте менән. Мәсәлән, моны бездәге хакланган Гали Соколовның кулъязмалары, уны һәрбер һәвитен билдәле берәр генә дана битендә, улар баһалап беткеһез. Мәсәлән, шулык рухи байлык. Шулай ук мәсәлән, моны бездә хакланган матбугат басмалары, бигрәк тә 20-нче буаттың 1917-нче, 1918-19 елда саккан басмалар, мәсәлән, уларга кайберләре берәр генә дана хакланып калган. Уларга бик кыйммәтле сыганак булып тора. Һәм уларда өйрәнеп, тап ошо басмаларда өйрәнеп, һез Агыйделдең 100 еллыгына башкорт әдәбиятының ел язмаһы дип аталган йыйынтык әзерләнегез. Бына ошо йыйынтык өстендә эшләгәндә ниндәй кызыклы фактлар асылды? Гомумән бу китап булып сыкты бит инде, унда укучы нинди кызыклы мәгълүматларны белә ала. Мына был эш башланып китте, дөйем алганда 2000 елларда башланып китте. Агыйделдә басылып сыкты 10 ханында башкорт матбугаты тарихына арналган күзәтү формасында һәм мына ошонда материалда тупланылды. Адак Башкортстан укытучысының юбилеена арналган мәкаләләр сериялары басылып сыкты бит инде. Буны инде ошо Агыйделдең 100 еллыгына арналган ул дөйем
алганда 2 бүлеге дөйем башкорт матбугат тарихына арналса, калган бүлектәре инде 6 бүлегендә уныһы Агида журналының этабы, мына этаплап яктыртыла бит инде. Яңа юлдан алып, бүгенге Агидәгә тиклемгә юлы күрһәтелә. Һәм мондагы игътибар иткәндә, нимәгә игътибар итәһең? Шул осырда бигрәк тә 20-30 елларда эшләгән галимнәрнең, язучыларның шәхси каһарманлыклары. Мәсәлән, менә шул Давыт Юлтай беренче газетаның баш мөхәррире була бит инде, языша һәм гаиләһе белән дә бергә булып өлгерә бит инде. Һәм бигрәк тә уларның ошо белем кимәленең югары булуы күзгә ташлана. Төпле аналитик мәкаләләре, ул кыска гына вакыт эчендә язылган мәкаләләрнең нитеклем төпле булуы күзгә ташлана. Димәк, югары белемле шәхестәр булган. Сынапта югары белемле шәхестәр. Әмма уларны югары белем дигәндә без бүгенге югары белем белән сагыштыру түгелдер мөгаен, ә бу практика белән ныгытылган белем, шулай бит. Сынапта моны тап әйткәнсә шулай, мәсәлән, Муса Кәримнең 1938 елда сыккан мәсәлән бер манайны рецензиясына карап аптырлап китилде бит инде. 19 яшьлек егет Газель Идрестин, yanlışmaham, мәкаләһенә, шигырьләренә шул тиклем төпле рецензия язһай бит инде. Рецензияны түгел, баһа бирә. Һәрбер сүзләрен дөрес куллануы, урынлы кулланмауы, һәм башка. 19 яшьлек егет. Менә бүген көндә хәтта фән кандидаттары ондай төпле аналитик хезмәт яза алмай. Бүгенге заманда күсергәндә ул беренче курс студенты була филология факультетының 19 яшь заманнан. Күз алдына килтерһәк. Менә заманы күрәһең, уларны шулай дип тәрбияләгән. Үздән яшенә караганда улар күпкә тәҗрибәлерәк һәм отпатлырак булгандар. Әйтегез әле, бына ошо кыйммәтле үзебезнең рухи кыйммәтләребез, һез әйттегез, 16-нчы буатка караган гәүһәрләребез дә бар дип, 20-нчы буат башындагы шундай күп белем туплаган йыентыктар, улар нитеклем безнең галимнәребез тарафыннан өйрәнелгән? Әллә өйрәнәһе галимнәрне көтеп яткан гәүһәрләребез күпме? Әйтергә кирәк, моны бу өйрәнүләр бит инде уныһы шул 20 буат баштарында алып башланып китә бит. Риза Фәхретдиновның мәсәлән язмаларында ул да әйтеп китә бит инде, үзенең тарихын белмәгән халык комга әйләнеп юкка сыгыр дип, һәм рухи гәүһәрләрне өйрәнүгә сакыра. Артабан шул Габдулла Мантуйдар, Давыт Юлтайдар китә бит инде. Оштан һуң Ахнаф Харисовтар, Керем Әргәндәр, буны һәм моны һәрбер уның үзенең өйрәнгән галимдары бар. Ләкин рухи гәүһәрләр улары күбрәк, өйрәнгән шәхесләр улары сагыштырмасы аз. Моннан тыш вакытта күп ала, моны уларны тәрҗемә итү. Булай нигә икенче материалда, әдер материалда гына анализлау түгел, тәү сыгынактар белән эшләү. Һәм бүгенге көндә әйтергә кирәк, тарих теле әдәбиятының үстен галимнәре был өлкәле актив эшләй, тексология өлкәһендә. Шуңа күрә моны сагыштырмаса, алдагылары белән сагыштырмаса, әле быга эзләнүләр бик яхшы гына алып барыла. Бына бүгенге студентларыбыз, шулай әйтәйек, 19 яшьлек әгәр дә һәләтле егетләр, кызларыбыз бар икән, улар да ошо гыйльми хезмәт кадрләү өчен Иске төрки телен улар өйрәнәме бүген филология факультетларында? Филолог факультетында һәм шулай ук менә университетның тарих факультетында, шулай ук башка дәүләт педагогия университетында иске төрки теле буенча курслар дәресләр үткәрелә һәм сагыштырмасы яхшы гына һөҗүмтәләр бар. Чөнки бу аскыс булып тора, шулай бит, бу иске төрки теле өйрәнү. Иске төрки теле именно әйткәнсә, уныһы ике менә алдагы буын һәм бүгенге буынды ялгаусы аскыс күпер булып тора. Фәш Арфилович, бына әйтеп үткән түңәрәк өстәлдә Силәбенән һәм Дагыстан Республикаһыннан коллегаларыгыз катнашкан. Нинди фикерләр әйтте? Менә әгәр дә Силәбенән киткәндә, Силәбенән 2 вәкил үзенең видео сәламен еткерде. Уны Силәбе өлкәһенең управление етәкчесе Дмитрий Игоревич Семенов, уны котлау һәм бигрәк тә менә безнең Расулов укуларында һәм Акмулла укуларында актив катнашыбызны хәтер алды һәм шуңа күрә был осрашуларда әйтәйек микәне бәйләнешләрдә дәвам итәргә сакырды. Инде Силәбе өлкәһенең Башкортстан Республикасының Силәбе өлкәһендәге тулы хокуклы вәкиле Әлфир Баимов шулай ук ошылары исәпкә алып, ул моны безнең сорауларда актив катнаша һәм тагыла Силәбе өлкәһеннән сыккан безнең милләле шәхесләрнең исемнәрен мәңгелештерүдә актив катнашырга сакырды һәм бу эшкә эшләгән эшләребезгә ыңгай баһа биреп, үзенең фикерләрен yetkirdi. Әлбәттә, без хезмәттәшлеккә һәрвакыт әзер, шулай бит. Шулай. Моннан тыш моны Мәскәүдән Югары иктисад институтынан Ирина Алексеевна Царьгородцева үзенең фикерләрен белдерде. Ул студентлар белән бездә 2 тапкыр булды.
безнең лекциялар тыңланалар. Шуңа күрә моны ул безнең фондтарның байлыгын һәм ошо лекциялар укыган фикерләргә карата үз фикерләрен белдерде. Федор Шәрифович, тагыла бына бүлектең эшенә байкау яһап, бераз кыскасы гына, әлеге вакытта нинди гыйльми хезмәт өстендә эшләйһегез, шул турында күзәтү яһап китәгез инде. Безнең бүлектә 2 гыйльми хезмәткәр эшләй, моны 3 кеше фән менән шөгыльләнә һәм бигрәк тә моны безнең әле әйтеп киткәнсә борынгы һәм урта булат 20 сабат башына тиклем әдәби мирасты кайтару. Һуңанан безнең тагыла зур эшләрдән бере төрле билдәле шәхесләргә арналган түңәрәк өстәлләр һәм конференциялар узгару, ягъни исемнәрен халыкка кайтару. Тагыла бер күренеш инде уны виртуаль күргәзмәләр. Гадәти күргәзмә генә түгел, интернеттан алынган материаллар гына түгел, шул ук сыганактарны алу, китапларын алу, матбугатта басылган мәкаләләрен алып, шуларны сканировать итү юлы менән кую, яки моны ошо өлкәдә эшләгәннәр өчен әзер материал сыганак булып тора. Алда моны шуның югында эшлә дигән фикер. Ягъни моныһы үзенә күрә фәнни эш булып һанала. Фәнне популярлаштыру. Популярлаштыру. Зур рәхмәт, һезгә эшегездә уңышлар теләйбез һәм юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлайбыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Республиканың милли китапханаһының кулъязмалар һәм һирә китаптар бүлеге итәкчесе Федор Сибагатов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.